Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. Җомга көне алып килгән яңалыклар турында киләсе ярты сәгатьтә. Салкын кышка җылы иләрдә. Икеләтә экономия булырга тиеш. Яшелүзән районы Әйшә авылының яңа урамнарына газ керде. Тантанадан Рания Абдрахманова. Татарстанда юл һәлакәтләре саны кимегән. Бу елда зур дәфтәләр булды. Бер дәфтәдә генә Казан Оренбург юлында безнең 7 кеше вафат булды. Ни өчен аварияләрдә һәлак булучылар һаман арта? Бу хакта тулырак Интилак Саинова. Алар безнең республикабыз үсешенә зур өлеш керткән. Кануннар белән кешеләргә аңлату, аларны агарту эшендә эшләнгән эшне күбрәк бәяләнде дип уйлыйм. Бүген Казанда 47 кешегә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Тулырак Рүзәл Шарипов. Ел сайын 3 миллион квадрат метр торак төзегән Татарстанда газлаштыруга ихтыяҗ бик зур. Шуңа күрә республика халкы газлаштыру программасында актив катнаша. Бүген Яшелүзән районының Әйшә авылында тантаналы вакыйга булды. 3 урамда урнашкан йортларга газ керде. Шул рәвешле 100 участок читенә кадәр газ үткәргечләре ил президенты программасы буенча бушлай сузыла. Әйшәгә бүген Рөстәм Миңнеханов һәм Газпром җитәкчелеге килде. Моңарчы электр ягып үй җылыткан әйшәлеләр белән Рания Абдрахманова аралашты. Менә газ кергәнче инде шул электрический плитәдә чәйнек кайнатабыз. Шәхси йортка күчкәнче Моратовлар фатирда яшәгән. Барлык уңайлыклары булган трактан газсыз өйгә күчкәндә электрга өметләнгәннәр. Аллага шөкер, ут булды. Газга алмаш була, менә индукционный плита кирәк булды инде ансы. Водонагреватель кирәк, салкын су белән сабаю булмый, шуңа күрә инде. Төрле чәйникләре, ниләре, термопотлар инде. Өйне дә өлеше электр ярдәмендә җылытканнар, әмма бу кыйммәткә төшә. Ут өчен аена 6,5 мең сум килә иде диләр. Шуңа утын да якканнар. Икеләтә экономия булырга тиеш, Аллага шөкер, инде үзебез шулай инде чамалыйбыз. Примерно бит инде. Менә ут якмаганда бит инде пич яга иде, анда утын атса да бит инде расход. Шәхси йортка күченгәннән бирле Моратовларга иләрен менә шушындый мич ярдәмендә җылытырга кирәк булган. Бу әлбәттә электр белән җылытуга караганда арзанрак, әмма һәр 3 сәгать саен аңа менә шушылай утын тыгып торырга кирәк булган. Бүген Әйшәнең бу урамнарында бәйрәм. Залесный, Тыныч һәм Тынычлык урамнарына газ килде. Яңа 3400 чакрымлык газ үткәргеч аша. 100 йортның капка төбенә кадәр трубалар сузыла. Бу эшләр 17 миллион сумга төшә. Шәхси җир участогына кадәр зәңгәр ягылып китерү төбәкнең газлаштыру программасы буенча финанслана. Бүгенге газ кертү тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов та катнашты. 3, 2, 1, пуск. Программа газификация, которая сегодня реализуется, это программа президента России Владимира Путина. Конечно же, если республика основную программу газификации провела в начале 2000-х годов, но мы каждый год вводим 3 миллиона квадратных метров жилья, 3 миллиона. Из них значительная часть, это отдельное индивидуальное жилье. И сегодня есть большая потребность. Хәзергә Татарстанда газ кертүне сорап 18 мең гариза юлланган ди президент. Аларның 90%-на уңай җавап бирелгән инде. 8 меңнән артык йортка газ кертелгән. Барлык эшләрне Газпром Трансгаз Казан хезмәткәрләре башкара. Очень приятно, что сегодня газ пришел. Сезнең урамнарга да газ килүенә шатбыз. Өстәвенә җир участогына кадәр газ үткәргеч сузган өчен сезгә акча түләргә туры килмәде. Татарстан халкы өчен бу бик зур ярдәм. Программы поддержки. Быел Татарстанда кайбер категориядәге гражданнар газ җайланмалары сатып алу һәм үй эченә кадәр газ кертү чыгымын субсидия буларак кайтара ала. Әлеге мөмкинлек Бөек Ватан сугышы ветераннары, күп балалы гаиләләр, инвалидлар һәм аз керемле гаиләләргә бирелә. Суммасы 80 меңгә кадәр. Быел Владимир Путин аны 100 мең сумга җиткерү бурычын куйды. Татарстанда өйләрен газ белән җылыта алучылар санын арттыру өчен хөкүмәт белән Газпром оешмасы арасында якындагы 3 елга тагын 3 миллиард сумлык килешү төзелгән. Мы поставляем на территорию республики более 17,5 миллиардов кубических метров газа. Без сезнең республиканы 17 миллиард ярым кубометр газ белән тәэмин итәбез. Бу Италиядәгедән дә күбрәк. Анда газны сездәге кебек күләмдә якмыйлар. Бу сәнәгать өчен генә түгел, күбрәк Татарстанда яшәүчеләрнең уңайлыгы өчен эшләнә. Җитәкчеләр Моратовлар гаиләсен аларның өенә кереп тәбрикләде. Авыл халкы да шатланып туя алмый. Без 3 ел инде монда торабыз. Газ югы. Вот бу елны газ керттеләр. Газ белән бик яхшы. Өйдә җылы булды, рәхәт булды, светло булды. Шатланабыз. Әлбәттә, электричество бик кыйбат, газ җүнрәк.
бигрәк дорого булганы электричеством отапливать иткән, бигрәк дорого. Менә бу елны бирделәр газын, просто урысча әйтәм инде, душа радуется. Бик зур рәхмәт. Бүгенге тантаналы чаралар Газпром Межрегион газ Казан җәмгыятенә нигез салынуга 25 ел тулу уңайыннан оештырылды. Ул Газпром оешмасының иң алдынгы компанияләренең берсе. Татэнерго, Татнефть, Танека, КамАЗ кебек 10 мең оешманы газ белән тәэмин итәләр. Яшелүзән районыннан Рани Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда тагын бер зур вакыйга булды. Зиядәге мультимодаль логистика үзәге янында яңа газ үткәргеч турба сала башладылар. Кунаклар каршында менә шулай символик рәвештә 2 турбаны эретеп ябыштырдылар. Тантаналы чарада президент Рөстәм Миңнеханов һәм Газпром җитәкчелеге катнашты. Газ үткәргеч турба 24 чакрым озынлыкта булачак. Ул Татарстанны зәңгәр ягулык белән тәэмин итүне арттыру программасы буенча салына. Сегодня мы даем старт строительству газопровода высокого давления. 300 миллионов кубов газа мы можем здесь получать и обеспечить работу. Это и СПГ производство. Я очень надеюсь, что здесь будет бункеровка кораблей, но и самое главное развитие вот этой площадки. Планы у нас развития этой площадки очень большие. Я хотел бы пожелать нам успешной работы. Всем спасибо. Газ үткәргечне төзү турындагы килешү Татарстан хөкүмәте белән Газпром арасында октябрьдә имзаланган. Аның буенча Әгерҗе, Азнакай, Әлмәт, Әтнә, Югары Слан районнарындагы һәм Зур Яшелүзән мәйданындагы 7 меңнән артык йортка һәм 13 котельныйга газ кертеләчәк. Газ үткәргеч Россиядә уникаль булып саналган Зия логистика үзәге үсеше өчен дә бик кирәк. Ул автомобиль, су һәм тимер юл киселешендә урнашкан. Монда яңа объектлар төзелә, алар да зәңгәр ягулык белән тәэмин ителәчәк. Развитие систем газоснабжения Республики Татарстан 22-25. Татарстандагы объектларны газ белән тәэмин итү өчен яңа газ үткәргеч төзибез. Бу эш 2022-2025 елларга каралган. Проект Татарстан хөкүмәте тәкъдиме белән тормышка ашырыла. Зия логистика үзәге күп предприятиеләр булган һәм зәңгәр ягулык белән өздексез тәэмин ителергә тиешле объектларның берсе. Бүген бик зур эш башланды. Бу проект бик кирәкле. Резидент киләчәк бу проектны беренчедән ул кирәк завод СПГ өчен. Татарстанда быел юл һәлакәтләре саны кимегән, ләкин аларда үлүчеләр саны арткан. Бүген бу хакта ЮХИДИ идарәсенең яңа башлыгы Рөстәм Гарипов хәбәр итте. Соңгы 10 ай эчендә республика юлларында 256 кеше һәлак булган. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 5 кешегә күбрәк. Үлемгә китерүче һәлакәтләрнең төп сәбәпләре ярамаган урында каршы як полосага чыгу, юл читенә төшеп китү, җәяүлеләрне бәрдерү. Бу юлдагы видео теркәгечтән алынган кадрлар. Казан читендәге бистәдә 2 машина бәрелешкән. Беренчесе светофорның кызыл төсенә чыгып, икенче автомобильгә килеп бәрелә. Аннан соң музыка мәктәбе бинасына. Нәтиҗәдә машинадагы пассажирның сәламәтлегенә зыян килгән. Соңгы 10 айда Татарстанда 2760 юл һәлакәте килеп чыккан, 1000нән артыгы Казанда. Аварияләрдә 256 кеше һәлак була, 3000нән артыгы төрле тән җәрәхәтләре алган. Узган ел белән чагыштырганда фаҗигаләр саны 8%-ка кимрәк булса да, үлүчеләр арткан 5 кешегә. Исерек шоферлар аркасында 189 авария килеп чыккан. Аларда 29 кешенең гомере өзелә, 144нең сәламәтлегенә зыян килгән. Тизлекне арттыралар, каршы юлга чыгалар, кызганычка каршы юл кагыйдәләрен бозалар, шуңа карата и үлүчеләр дә күбрәк. Соңгы 10 ай эчендә федераль трассаларда 326, төбәк юлларында 465, районнарныкында 1969 фаҗига килеп чыккан. Юл һәлакәтләренең 30% җәяүлеләрне бәрдерү. Резко килеп тормознула инде, мин нисәйтәм дә, сап киттем, курыктым инде. Ничего, так төшеп, шофер гафу итенде. Но менә көтәсем инде кашан зеленый свет зажжется, чыгабыз, красный бар тегентел, сейчас успею диләр дә чабалар. Анда водитель тоже гаепле түгел, потому что он идет на скорости. Татарстанда ел башыннан 790 җәяүлене бәрдергәннәр. Узган ел белән чагыштырганда 32 кешегә кимрәк. Мондый фаҗигаләрнең килеп чыгуында җәяүлеләр үзләре дә гаепле ди инспекторлар. Алар юл кагыйдәләрен үтәми һәм юлны тиешле урында аркылы чыкмыйлар. Балалар катнашындагы һәлакәтләр саны да кимегән. 289 очракның 110-сында алар үзләре гаепле. Юл кагыйдәләрен үтәмәгәннәр.
кешедә бит инде тоже ашыга куялар бит инде. Водитель да тоже ашыга. Именно бер-берсен пропускать итмәге аркасында, мне кажется, менә шулай шундый әйберләр була, аварияларга чыгырлар. Күзәтү камераларын кую юл кагыйдәләрен бозучыларны ачыкларга ярдәм итә ди инспекторлар. Әйтик, узган 10 айда автобус полосасына керүнең 30 меңнән артык очрагы теркәлгән. Хәзер республика юлларында меңләгән күзәтү камерасы тора. Киләсе елда тагын 60-ны урнаштырырга планлаштыралар. Инзилә Хусаинова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Алдағы 4 көндә Татарстанда 1 айлык яңгыр яварга мөмкин. Республикага Атлантикадан көчле циклон керә. Бу хакта гидрометеорология үзәгендә хәбәр иттеләр. Ул Россиянең Европа өлешен биләп алачак. Шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Татарстанда яңгыр явачак. Көнбатыштан исүче җилнең тизлеге секундына 24 метрга җитәчәк. Көн җылы, температура +8 градус. Киләсе атна башында яңгырлы булачак, ә менә сишәмбедән суыта башлый. Температура -7-гә кадәр төшәчәк. Бүген Казанның Вахитов һәм Идел буй районнарына яңа җитәкче билгеләнде. Бу вазифага 2019 елдан баш каланың физик тәрбия һәм спорт комитеты башлыгы булып эшләгән Альберт Салихов керешә. Илсур Метшин билгеләп үткәнчә, ул үзен җаваплы максатчан җитәкче итеп күрсәткән. Бүген Казан илнең спорт башкаласы һәм башка төбәкләрдән делегацияләр безнең бу өлкәдә эш тәҗрибәсен өйрәнү өчен килә. Казан мэры Альберт Салиховка яңа вазифада үз бурычларын югары дәрәҗәдә үтәр дигән ышанычын белдерде. Шуп түгенең дә серле графигы бар. Казандагы ПЖКХ төбәк оешмасының аларда күрсәтелгән эше ни өчен дөреслеккә туры килми. Бу хакта бүген Реальное время интернет-газетасы яза. Без алда әйтеп узганча, бүген Казанга Газпром межрегион газ җәмгыяте генераль директоры Сергей Густов белән Газпром департаменты башлыгы Владимир Марков килделәр. Алар Газпром межрегион газ Казан оешмасының 25 еллыгына багышланган чараларда катнаша. Рөстәм Миңнеханов кунаклар белән Казан Кремлендә аерым очрашты. Алар республикада газлаштыру программасын гамәлгә ашыру хакында фикер алышты. Шулай ук уртак проектлар каралды. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның сәнәгать үсеше мөмкинлеген арттыруга зур өлеш керткәне өчен Сергей Густовны дуслык ордены белән бүләкләде. Владимир Марковка ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Газпром узак еллар дәвамында Татарстанның ышанычлы партнеры, машина төзелеше, нефть химиясе, газ-мотор ягулыгы тармакларында, шулай ук фән һәм мәгариф өлкәсендә. Газпром межрегион газ Казан оешмасының 25 еллыгына багышланган тантанада Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Бәйрәм Казан ратушасында уза. Татарстан сәнәгать оешмалары өзлексез эшли алсын өчен дә зәңгәр ягулык мөһим ди президент. Хәзергә республикада 2025 елга кадәрге газлаштыру программасы имзаланган. Наша задача стабильно, четко рассчитываться за потребленный газ. Это вот тот критерий, где мы не самые плохие, а даже одни из передовиков. Алексей Борисович всегда этот момент отмечает. «Газпром» межрегион газ Казань. Хочу поблагодарить коллектив за ту работу, которую вы проводите, и, значит, заверить, что руководство республики поддерживало и будет поддерживать вас во всех ваших начинаниях. Уңышларсызга. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Тыва республикасы башлыгы Владислав Хавалык белән очрашты. Алар ике республика арасында икътисади, мәдәни һәм социаль хезмәттәшлек турында килешүгә кул куя. Мондый документ 2016 елда имзаланган булган. Аны яңарту үзара элемтәләрне ныгытырга ярдәм итәчәк дип билгеләп үттеләр. Исегезгә төшерәбез, Владислав Хавалык Татарстанга эшлекле сәфәр белән килде. Ул республиканың төрле тармаклардагы эш тәҗрибәсе белән таныша. Бүген Казан Кремлендә Татарстанлыларга дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Сезнең уңышыгыз безнең уртак казанышыбыз. Сез республика үсешенә үз өлешегезне кертәсез дип бүләкләнүчеләргә Фәрит Мөхәммәтшин мөрәҗәгать итте. Кремльнең туп сараена 46 кеше чакырылган иде. Гади эшчеләр, генераль директорлар, министр урынбасары, сәнәгать тармагы хезмәткәрләре, табиблар, сәнгать әһелләре, фән, мәдәният, спорт эшлеклеләре алган дәрәҗәле бүләкләр турында Рүзәл Шәрипов. Казан Кремлена үз эшендә зур казанышларга ирешкән татарстанлылар чакырыла. Төрле өлкәләрдә хезмәт куйсалар да, аларны бер максат берләштерә — республика үсешенә зур өлеш кертү. Шатлыклы көн. Нигә дигәндә, үзебезнең иң булган күп милләтле халкыбызның алдынгыларын, көчен, белемен биргән кешеләргә рәхмәт сүзен әйтергә мөмкинлек бар. Башта Россия Федерациясе дәүләт бүләкләре тапшырыла, аларга 7 Татарстанлы лаек булды.
Зөбәйдә Яхина 50 ел буе адвокат булып эшли, 45 ел масса күләм мәгълүмат чаралары белән хезмәттәшлек итә. Кануннарны халыкка татар телендә аңлаешлы итеп җиткерүдә дә зур өлеш керткән. Зөбәйдә ханымга бүген фидакарь хезмәт өчен медаль тапшырдылар. Юридик хукук кануннар белән кешеләргә аңлату, аларны агарту эшендә эшләнгән эшемне күбрәк бәяләнде дип уйлыйм мин. Адвокатлык эшемдә дә әлбәттә минем тарафтан якланучылар миңа рәхмәттән башка сүз әйткәннәре юк. Рафис Әхмәтҗанов заманында шахтада да эшли, төрле предприятиеләрдә дә хезмәт куя. Күп кырлы эшчәнлеге өчен бүген аңа ТССРның 100 еллыгы медале тапшырылды. Хәзер мин лаеклы ялда, әмма ләкин һәр чак көн сайын общественный шөгыльләнәм, исән сау, тагын да шулай эшләргә һәм яшәргә насыйп булсын иде. Фәүзия Кашаева республика алдындагы казанышлары өчен орден медаленә лаек. Ул биналарны арендага бирү буенча һәм төзелеш өлкәсендә шәхси эшмәкәр. Физик мөмкинлекләре чикле булуга да карамастан, инде 18 елдан артык актив хезмәттә. Менә ул миңа тагы эшләргә дә, яшәргә дә менә шул көч бирә. Мин бик довольна, что эти жизни так получается. Мин бик канәгать тормыштым. Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медале белән шагыйрь Рәдиф Гаташны да бүләкләделәр. Рәхмәтен җиткергәндә ул президентның Дәүләт Советына еллык юлламасында укыган шигырь юлларында искә алды. Татарстан киләчәккә синең ышанам дип әйтә. Без дә шул ышанычны хуплыйбыз, шуңа кушылабыз һәм үзебезнең җитәкчеләребезгә узын гомерләр телибез. Бүләкләнүчеләр арасында Дәүләт Советының матбугат хезмәте җитәкчесе Резида Макуева да бар. Ул ТССР оешуга 100 ел медаленә лаек. Бүген дәүләт бүләкләрен барлыгы 46 кешегә тапшырдылар. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, аларның барысы да җаваплылыгы республика язмышына битараф булмаулары белән яшь буынга зур үрнәк. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстан Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 18 ноябрьдә узачак. Бу хакта бүген парламентның президиум утырышында килештеләр. Утырышның көн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарыла. 4 республика, 3 федераль закон проекты каралачак. Татарстанның мәгариф законына һәм Дәүләт Советының яшьләр парламенты турындагы карарына үзгәреш кертергә җыеналар. Шулай ук депутатлар 2023 елга һәм 2024-25 елларның планлы чорына республиканың бюджет проектын икенче укылышта караячак. Көнкүреш калдыклары белән эш итү буенча федераль канунны камилләштерү өчен дә тәкъдимнәрне тыңлаячаклар. До сих пор не отрегулировано на федеральном уровне многие вопросы по сбору, утилизации, переработке коммунальных твердых отходов, которые требуют федерального вмешательства, федерального регулирования и софинансирования этих задач. Об этом говорили и регоператоры, которые присутствовали вчера. Мы сказали, что будем обращаться в Государственную Думу на очередном заседании. Сегодня включим этот вопрос в повестку дня. 14 ноябрьдә Казан федераль университетында 3-нче халыкара лингвистика форумы башлана. Анда Россиянең 65 төбәгеннән һәм 18 илдән 600-га якын белгеч килергә тиеш. Азәрбайҗан, Грузия, Кытай, Белоруссиядә яшәүчеләр видеоэлемтә аша кушылачак. Форумда 6 көн дәвамында телләр өйрәнү буенча тәҗрибә уртаклашачаклар, заманча лингвистикага багышланган фәнни-гамәли конференция һәм фестиваль да узачак. 17 ноябрьдә форумга Татарстанның барлык районнарыннан 900-га якын мөгаллим киләчәк. Алар балаларны имтиханнарга әзерләү хакында фикер алыша. Форумда катнашучыларга Лев Толстойга багышланган виртуаль экскурсиядә тәкъдим ителәчәк. Аңа әлеге язучы белән бәйле 15 истәлекле урын кергән. Яршаллыда танылган әдип Татарстан язучылар берлеге рәисе һәм депутат Ркаил Зәйдулланың 60 яшьлек юбилеен билгеләп үттеләр. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театрында аның иҗат кичәсе уза. Тантаналы чарада иҗатташ дуслары, укучысы, Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Үткен сүзле, кыю йөрәкле Зәйдулла татар әдәбиятын һәм туган телне үстерүдә зур өлеш кертә дип билгеләп үттеләр. Тулырак Гөлнара Миңнеханова. Еллар авыр, без барабыз әле. Язучы, шагыйрь, публицист, депутат, Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зәйдулла киң кырлы шәхес, өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә иҗат итә, татар әдәбиятын үстерүгә, туган телне саклауга зур өлеш кертә. Бу хакта үз чыгышында Марат Әхмәтов та ассызыклады. Президент башындагы туган телләрне саклау мәсьәләсендә уртак эшебезгә миңа әлбәттә язучылар берлеге, аның кыю, үткен сүзле, тәвәккәл рәисе миңа уртак эшебез өчен бик кирәк.
Чөнки икенче яктан караганда безнең язучылар берлеге 300-дән артык безнең үзенең әгъзаларын берләштерә, алар һәрберсе безнең рухи кыйммәтебез. Укырга язарга өйрәнгәнче такмаклар чыгара идем. Ркаил Зәйдулла мәктәп елларында ук каләм тибрәтә башлаган. Аның беренче иҗат җимешләре 70-нче еллар ахырында республика матбугатында дөнья күрә. Бүгенге көндә танылган әдипнең әсәрләре инглиз, төрек, үзбәк, рус һәм чуаш телләрендә тәрҗемә ителеп, төрле басмаларда дөнья күргән. Мин милли шагыйрь дип саныйм үземне. Чөнки татар шагыйре, язучысы нәрсә өчен яза ул? Ул үзенең милләтенә ниндидер сүз әйтергә тели. Без бергә барабыз, без үзебезнең телебезне, үзебезнең тарихыбызны сакларга тиеш, үзебезнең гореф-гадәтләрне. Ркаил Зәйдулланың Тәңре кылычы, хон һәм шагыйрь, Төнгө сәфәр, Саташкан сандугач һәм башка әсәрләре укучыга яхшы таныш. Ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Безнең шәһәр хакимы Наилем Башкиров исеменә сезне юбилеегез белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык телибез һәм инде иҗади уңышлар. Милләтебез дөньяга таралып, кайсы гына халыкларга үз канын бүләк итмәгән. Юбилей кичәсендә Түбән Кама татар драма театры артистлары Ркаил Зәйдулланың әсәре буенча сәхнәләштерелгән Нәгыймә спектакленнән үзек күрсәтте. Үзенең этәргечен тагын драматургик юллар белән бирә. Менә шушы драматургик юллар аркылы ул әле тагын безгә тәэсир ясый, тамашачыларга тәэсир итә үзенең иҗаты белән. Яр Чаллы китапханәсенә истәлек итеп Ркаил Зәйдулла үзе имзалаган китабын бүләк итте. Яр Чаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Герой шагыйребез Муса Җәлил шигырьләрен хәзер укып кына түгел, тыңлап та була. Танылган әдипнең музей фатирында аның әсәрләре яңгырый. Аудиоязмаларны тавыш яздыру студиясендә әзерләгәннәр. Яшь буынны шигырияткә якынайту максатыннан. Шагыйрьнең Муабит төрмәсендә язылган шигырьләрен Галиәскәр Камал театры артисты Илдус Әхмәтҗанов укый. Аларны Инзилә Хөсәенова да тыңлап кайтты. Белгәнегезчә, безгә 2 дәфтәр кайтып җиткән. Беренчесе аның тулысы белән гарәп хәрефләре белән язылган татар телендә, икенчесе инде латин хәрефләре белән язылган, шулай ук туган телебездә. Муса Җәлилнең Муабит дәфтәрләрендә 90-нан артык шигырь бар. Алар шагыйрьнең кулъязмалары. Куен дәфтәрләренең төп нөсхәләре хәзер республиканың милли музеенда саклана. Аларны елга бер тапкыр Муса Җәлилнең туган көнендә күрсәтәләр. Төн утырып шагыйрь шигырь язды. Ак кәгазьгә тамды яшьләре. Тышта давыл иде, бер туктаусыз күк күкрәдә, яшен яшнәдә. Әлеге юлларны Муса Җәлил әсирлектә һәм тоткынлыкта чагында язган. Хәзер герой шагыйрьнең шигырьләрен китаплардан укып кына түгел, тыңлап та булачак. Аларны Татарстанның халык һәм Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗанов тавышландыра. Хәзер Кызыл ромашкалар, Ана бәйрәме, Ирек, шагыйрь Муса Җәлилнең күпләргә таныш кырыклап шигыре музейда туган телдә яңгырый. Моның өчен роликларны тавыш яздыру студиясендә әзерләгәннәр. Бу эштә Татарстан китап нәшрияты ярдәм итә. Киләчәктә калган шигырьләрне дә укытачаклар. Җәлилнең шигырьләре һәр вакыт бары тик туган телендә, татар телендә генә язылган. Максатыбыз аның туган телендә шигырьләрен халыкка җиткерү. Менә хәтта телне белмәгән кешеләр дә шигырьләрне бик кызыксынып тыңлыйлар. Җәлилнең шигырьләре дөньяның 56 теленә тәрҗемә ителгән. Узган ел испанча бастыралар. Яшь буынны татар әдәбияты белән таныштыру өчен заманча алымнар кирәк ди музей хезмәткәрләре. Музей ул җанлы бер организм булып яши һәм музейга да бүгенге заман технологиялары үтеп керә. Һәм инде менә шушы Муабит дәфтәрләрендәге шигырьләрнең татар телендә яңгырашы ул бердән яшь буынны шигырияткә тартырга, икенчедән музейга тартырга ярдәм итә. Шагыйрьнең музей фатирында аның тормыш юлына һәм истәлекләренә багышланган альбом да бар. Ул да электрон форматта эшләнгән. Бу исә һәрбер фотоны ачып карау, алар белән якыннанрак танышу мөмкинлеге дигән сүз. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда мәктәп укучылары өчен хәйрия акциясе узды. Усатая вечеринка дигән интерактив уенда баш каланың 116-нчы лицейның 4-нче сыйныфында белем алучылар катнашты. Алар арасында республикадан өлешчә мобилизация буенча чакырылган ир-егетләрнең балалары да бар иде. Уен форматында сорауларга җавап бирделәр, бию флешмобында катнаштылар. Күңел ачу программасын Бердәм Россиянең халыкны кабул итү үзәге белән яшь гвардиячеләр хәрәкәте оештырган.
Казанда иң яхшы картингчыларны хөрмәтләделәр. Әлеге спорт түрі үзәгендә быелгы уңышларга нәтиҗә ясау уңаеннан оештырылган тантана үтте. Ел дәвамында ярышлар Башкалада, Ярчалада һәм Саба районында узган. Узышларда 15 төрдә җиңүчеләр ачыклана. Гомуми нәтиҗә буенча 45 картингчы призлы урыннар яулаган. Иң күп медаль яулаучылар КамАЗ Мастер юниор командасы вәкилләре Саба районы яшьләре дә алдынгылар рәтендә. Бүгенге чарада әйтүләренчә картинг яшьләргә зур тәҗрибә бирүче мәктәп булып тора. Монда остарып җиткән зур спорттагы автоузышларда да беренчелекне бирми. Картинговое движение, она будет жить, а я вам благодарен, что сегодня вы растете, вы побеждаете. Картингчылар хәрәкәте бар һәм ул булачак та. Мин сезгә рәхмәтемне әйтәсем килә. Сез үсәсез, осталыкны арттырасыз, камилләшәсез. Минем дусларым картингка йөри башлаганнар, аларның йөргәннәренә карап мин дә кызыктым һәм картингка йөри башладым. Шуннан соң хәзер 7 ел булды. Миңа ошый драйв, адреналин, экстрим, монда нык скорость бар. Бүгенге менә шундый яңалыклар. Сәламәт булыгыз. Пришла Леша по Крайханупе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. С 22 октября в Казанском цирке белорусская цирковая программа «Мост» приблизит то, что кажется далеким. Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. Акционерное общество «Тата Агролизинг» запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Дорогие друзья, Казанская филармония и ансамбль танца «Казань» представляют юбилейные концерты на сцене театра имени Галяскара Камала. 16 ноября знаменитая «Голубая шаль». В главных ролях финалистка проекта «Голос дети» Саида Мухамедзянова и Рустем Насыбулин, а также солисты Казанской филармонии. 17 ноября «Великий шелковый путь». Шоу «Покоряющие сердца». Билеты на сайте Кассиру 6+. Успейте купить квартиру в Казани без удорожания. В ипотеку по ставке 1,9%. Акбарсдом. Дом там, где мы. Звони 212 26 76. Сезон норковых шуб открыт. В Мехамании норковые шубы с капюшоном всего 65 тысяч рублей. Мехамания. ТРК Паркхаус. Распродажа верхней одежды. Женские куртки от 4599 рублей. Мужские от 4199 рублей. РСФ. Одежда для жизни. Хөрмәтле тамашачылар, сезне 23 ноябрь Сәйдәш мәдәният үзәгендә җырчы композитор Гүзәлия һәм Татарстанның атказанган артисты Артур Минхаҗевның өр-яңа әйтәсе сүзләр концертында көтеп калабыз. Тамаша Инуэнда камера оркестры катнашында узачак. Рәхим итегез. Оцените премиальный внедорожник Exit VX Limited Edition. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ. Только в ноябре с выгодой до 740 тысяч рублей. И в рассрочку на 36 месяцев. Узнайте подробности по телефону в Казани. 207 2080. Exit. Born for more. В современном мире очень важно выбрать ту профессию, где можно проявить себя с хорошей стороны. Быть нужным для общества. Профессия строитель будет актуальна и востребована всегда, как бы ни менялся мир. Исәнмесез эфирда хатырышы чыгарылышым сүзне гәнәченең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа акция Бортик ноябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Казандагы телефон 260 Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бугылма баулы азагы Әлмәттә болытлы яңгыр явачак 5 градус җылым. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада сүрән көн температура 7 градус. Төньяктан Актаныш Агырҗи Менделеевскида яңгырлы температура 6 градус җылым. Төньяк-көнбатышта Арча Кукмара Балтачта явым-төшемнәр 7 градуска кадәр җылыта. Көньяк-көнбатышта Болгар-Бай Чүпрәлдә яңгыр көтелә, җылылык 8 градус. Чистая Нурлат Мамадышта болытлы шулай яңгыр явачак 7 градус җылым.
Сезнең өчен yana bir мәгълүмат. Айверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчеткасы хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Мәркәзебез Казанда болытлы яңгыр явачак, температура көндез 6-8 градус жылым. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.